Кайнатма. Подкастка 3 кишини чакыралар комментарийлерде. Усал, Йылдыз һәм син. Менә минем чакырулар саны димәк, критический дәрәҗәгә җиткән. Миңа шәхсән язалар. Ничек Ильяс үзе килми? Нигә Ильяс белән очрашуны эшләмисең, подкаст төшермисең? Әйтәм, ничә тапкыр инде утырырга әзер кеше иде ул, ләкин булмады бит, ничектер булып чыкмады безнең, име? Чөнки безнең башка кызыклы кунаклар җитәрлек, без әле безнең планны төзегәндә һәр сезон, һәр кичкенә сезонны һаман яңа исемнәр табабыз һәм ул исемнәр бетми. Шуңа күрә үзебезне иң ахыр чиктә калдырабыз, иң соңгы булып, чөнки үзеңә утырып сөйләү ул иң җиңеле. Башта бит башка кешеләрнең фикерләрен тыңлыйсы килә. Син бу подкастны минимум 2 тапкыр карыйсың инде. Башта төшергәндә, син бит төшерәсең, безнең кеше белми бит, син бит кадр артында гел каласың, син камера артында һәм монтажлаганда тагын бер тапкыр. Синең үзеңә ошаган подкаст нинди? Кайсы сиңа иң ошаганы? Бармы андый? Миңа иң ошаган подкастлар кисәрлек, алып ташларлык җирләре булмаган. Подкастлар чөнки алар бик тиз монтажлана. Андый кунаклар бездә берничә булды. Хәзер төгәл танып чыга алмыйм, ләкин мәсәлән Шайхинның подкастын мин хәтерләмим, бер җирен кистемме, юкмы, ничек бар шулай чыкты диярлек. Чөнки ул да бер туктасыз сөйли, син дә бер туктасыз сөйлисең. Һәм моны туктатасы да килми. Һәм анда алып ташларлык урын да юк диярлек. Минем топта Шайхин иң беренче урында. Чөнки ул темасы да миңа кызыгы. Син димәк темадан этәренмисең, син геройдан этәренмисең, сиңа иң процессы, монтажлау процессы җиңел булса, сиңа ул подкаст ошый. Аның подкастның иң кызыгы ул нәкъ шушы моментта килеп чыккан вайб дип әйтимме? Менә кай вакыт бик талантлы кеше килә дә, вайб туры килми һәм ниндидер гел туктарга туры килә, нәрсәдер яңадан яздырырга туры килә. Ә менә кайбер кешеләрне булай көндәлек тормышта беләсең, аларның акыллы икәнен беләсең, ләкин утыргач, сөйли башлагач, чынлап син аны 1 сәгать буена тыңлый аласың бер туктаусыз. Димәк, Шайхинны гына калдырабыз инде без бу топта, име? Юк, мин аны топ дип әйтмәс идем, чөнки мин хәзер инде аларның саны, чыгарылышларның саны шул кадәр күп. 20-гә якынлашып бар. 20-гә якынлашып бара һәм мин хәзер бөтен кунакларны санап та чыгара алмыйм. Мин күптән түгел булган идем менә 2 көнлек кенә укуда, һәм анда әйткәннәр, күп кешеләр подкастларны яздыра башлыйлар да, 3нче подкасттан соң туктыйлар. Бу статистика, кеше өйрәнмәгән озак итеп алып барга подкастларны ясарга. Чөнки беренчедән караулар беренче подкастларда көтәләр бик тиз результатны, ләкин ул юк, һәм шуңа күрә кеше бирелә дип. Нәрсә сиңа бирер көч менә бу подкастны алып барга, эшләргә, дәвам итәргә? Кара, менә Тарантино да бит менә 10нчы фильмны төшерәм дә китәм диде. Шуңа күрә без уже Тарантинодан кәттәрәк. Юк, Тарантиноның үзенең фәлсәфәсе. Күбәй бер эшләмәскә дип. Һәм күп кешене менә шул туктата. Кайбер кешеләр үзләре өчен шундый катлаулы концепция уйлап чыгара. Ул подкаст булсын, ул кино булсын, ул спектакль булсынмы, музыкаль альбом булсынмы, алар кайбер кешеләр шул кадәр катлаулы концепция уйлап чыгара да, үзләре шушы концепцияны ахыр чиккә кадәр җиткерә алмый. Шуңа күрә безнең подкастның концепциясы юк диярлек. Без кызыклы, талантлы кешеләрне чакырабыз. Ул подкастлар чыга тора, талантлы кешеләрнең саны арта. Чөнки кайбер кеше үзен бер кайчан да үзен талантлы дип уйламаган кеше дә безгә эләгә ала. Әйе, без аны яктыртып алабыз инде, шунысы кызык. Һәм шул укуда мин күрсәттем инде продюсер, ул подкастларның продюсеры иде. Мин безнең подкастны күрсәттем. Менә мондый караулар, менә мондый фидбек, нәрсә эшләп була, тагын да күбрәк караулар булсын өчен. Һәм ул миңа әйтте, мин моны тыңлар идем, мин моны карар идем ди, ләкин сезнең урыс телендә түгел ди. Сез ничек 140 миллион кешене кисеп аттыгыз дип әйтте ул миңа. Без беркемдә кисеп атмадык. Өйрәнегез татар телен диген. Беренчедән без әлбәттә татар телен аңлаган кешеләр өчен чыгарабыз. Чөнки андый кешеләр өчен контент әз. Урыс телендә контент күп, ул кызыклы һәм ул тормышның
һәрбер ягы турында теманы яктырта. Телисең икән юмор бар, телисең икән спорт турында тапшырулар бар. Хәзер телевизорны кабызмаска да була, чөнки син интернетны ачасың, менә бер платформада, икенче платформада, өченче платформа, булар сиңа кызык булмаса, өченче платформада түләп карый аласың. Әле түләүле платформалар саны күпме урыс телендә. Шуңа күрә без инде беренче чиратта менә шундый аудитория өчен ясарга булдык. Әлбәттә, ул безнең өчен берникадәр чикләүләр барлыкка китерә. Ләкин шушы концепция эчендә без берничек тә чикләнмәгән. Мин дә аңлата алмадым. Митем, сез аңламыйсыз митем. Бу бит татарлар өчен эшләнелгән, татар телендәге шундый төрле фикер йөртә ала торган кешеләрне чакырып контент булдыру. Аны аңламый. Караулар әз булачак дигән фикер калдырып китте инде ул миңа. Хәзер тора бара ул проблема да шешеләчәк, чөнки ясалма фәһем хәзер турыдан-туры онлайн рәвештә бер телдән икенче телгә тәрҗемә итәргә өйрәнә. Аның татар теленнән татар теленә шома итеп тәрҗемә итү сәләте ул бар тик вакыт кешеләрдән тора һәм бәлки берникадәр бюджет килеп чыкса, ул тагы да тизрәк килеп чыгар. Чөнки без чыннан да син күргәнсеңдер инде комментарий калдыралар, нигә рус телендә субтитрлар юк дип, әзрәк кенә безне орышып. Без шулай итеп ясалма фәһемнең үсешен тизәйтәбез. Без көтәбез, ясалма фәһем тизрәк безгә ярдәм итсен өчен. Кайнатма. Дуслар, базга сәлам. Минем исемем Ләйлә. Сез Кайнатма подкастын я карыйсыз, я тыңлыйсыз. Һәм без бу подкастларга чакырабыз сәләтле кешеләрне. Бу подкастны без Болгар радиосы һәм Yummy Music лейблы белән бергә эшлибез. Һәм бездә кунакта бүген көтелгән кунак Ильяс Гафаров. Беренчедән ул бу подкастның идеологик уйлап тапкан кешеләрнең берсе, име? Һәм Yummy Music лейблының продюсеры. Дөрес әйтәме? Әйе, дөрес. Но мин аны ничектер уйлап таптым дип әйтеп булмый, чөнки моңарчы Рәдиф һәм Тәбриснең Казан кайный дигән подкасты чыга иде. Ул берникадәр шундый полигон булды. Аның да чыгарышлары шактый күп чыкты. Без аны ясадык. Аннары ничектер түземлек җитмәдеме, энтузиазм җитмәдеме, әллә туйдырдымы ул просто дисциплина, системность дигән әйберләр. Дисциплина, туйдыра, башка эшләр барлыкка килә. Подкаст бит ул әллә ни иҗади эш түгел. Иҗади кешеләрнең иҗадыйрак проектлары да бар. Шуңа күрә һәр вакытта шулай, даими әйберне эшләү авыр. Ул спорт белән шөгыльләнгәндә шулай даими әйбер, ул туйдыра, син аны тизрәк ташларга Ирне башлыйсың, ташлармын дип йөрисең. Шуңа күрә бу подкастны уйлап чыгарга да күп вакыт кирәк булмады. Килдек, сөйләштек, вакытны билгеләдек. Икенче көнне безгә менә IT Park студиясын бирәм диде. Аннары өченче көнне нәрсә, кунаклар уже әзер булып торды. Төшердек тә икенче көнне төшергәннән соң икенче көнне инде джингл, бөтен графикасы килеп чыкты. Аны хәтта икенче варианты да юк. Менә беренче вариант булды, киттек шулай. Узак уйлап тормаган. Шуңа күрә уйлап чыгардым дип әйтеп булмый. Ул үзеннән үзе килеп чыга. Чыннан да Болгар радиосында эфир вакыты барлыкка килдеме? Аларга кирәге яшь аудиторияны җыярга, Илфар Каримов белән син җыелып бергә, мине дә чакырдыгыз да, без сөйләшеп алдык та, бүтән кеше эшебездә энтузиаст, әйдә риза дидек тә. Чыннан да бүтән теге пазл җыела башлады. IT парктан да урын бирделәр безгә, аларга бик зур рәхмәт. Бүтән яктан да теге әзер булган инде. Кеше көткән кебек булып чыга. Әйе, кеше ул һәр вакытта көтә. Аның өчен кеше көтүе генә түгел, аның өчен ниндидер вакытның килеп җитүе кирәк. Безнең подкаст бит ул чын мәгънәдә подкаст та түгел, ул аның радио версиясы радиода чыга беренче чиратта. Һәм ул инде теге мультиплатформалы проект дип әйтергә була. Белмим, киләчәктә бәлки тагы ниндидер яңа платформалар килеп чыкса, ул шунда да күчә ала. Менә Рәдиф ярдәме белән ул хәзер традицион подкаст платформаларында аудио версияда да чыга башлады. Шул Яндекста, ВКонтактеда табып була.
Ләкин әлбәттә иң кызыгы ул ВКонтактеда һәм YouTube'да видеоны карау. Чөнки бер кеше берәр күзлек киеп килә. Икенчесе кызыклы носки киеп килә. Өченчесе Кызык итеп утыра. Берсе кызык итеп ята. Син үзең име үз вакытында бит сәхнәгә чыккан кеше. Име иттифак төркем белән бергә. Аннан соң син үзеңне сойлап алгансың, ничектер инде кадр ортында булырга. Ничек син трансформация кабул иттең? Мин беренче көннән үк сәхнәгә чыгарга яратмый идем. Ләкин менә татфакта укыганда башланды инде ул беренче курста. Дәресләрдән легаль качу ысулының берсе, иң кызык ысулы ул культуралар белән бергә җыен студиясында катнашу иде. Һәм без әлбәттә инде теге лекциялар биткәч, кич белән ниндидер яңа проектлар, номерлар әзерли башладык. Аннары бу формат кысалары тар булгач, без минем белән укыган Альбина белән, минем белән укыган Илһам белән музыкаль проект турында уйлана башладык. Аннары мин бер яңа яшь музыкантлар өчен бик җайлы программаны үземә компьютерыма куеп, аны үзлектән өйрәнә башладым. Инде программа. Sound Music ма? Юк, Fruity Loops. Fruity Loops. Хәзер инде Fruity Loopsның ялгышмасам, 15-нче, 16-нче версиясы чыкты. Мин 4-нче, 5-нче версияда утырган идем. Һәм миңа бу менә шуны өйрәнү, әзерләү, өйрәнү, ягъни продакшн ягы күпкә кызыграк. Инде чыгыш ясарга вакыт килеп җиткәч, син бит 2005 елда җырны менә интернетка салып, бөтен кешегә күрсәтә алмыйсың әле. Анда әле социаль челтәрләрдә аның хәтле түгел, ВКонтакте юк. Мәсәлән, ул ялгышмасам 2006-2007 елда үзем 2007-дән башланды ул. Теркәлеп ачтым. Менә 2005 елда менә син җырны яздың, ярар. Берничә форум бар. Шуларның икесе татар телендә, мәсәлән, Юлдаш дигән форум бар, ел танышу сайты, һәм Барс Медианың форумы бар. Тигендәре күрсәтеп булмый, чөнки Юлдаш форумында анда танышалар, Барс Медиа форумында анда Барс Медианы мактыйлар. Безгә ничектер каядыр чыгыш ясарга кирәк иде. Һәм Альбина үзенең теге элемтәләрен күтәреп, сәләттәге элемтәләрен бер кышкымы язгы бер лагерьга барып, безнең шундый презентацияны ясады. Менә хәзер сезнең өчен татарча рэп яңгыраячак дип безне чыгардылар. Без үзебезнең әзер булган ике җырыбызны күрсәттек. Миңа калсанда беркем дә берни дә аңламагандыр, ләкин барсына да ошады. Шуннан теге Сарафан радиосы эшләп китте. Безне студиясына чакырдылар. Без шунда да бер җырны башкарып киттек. Аннары минем бер танышым бар. Ул миннән иртәрәк рэп укый башлады, ул Амирхан Курбанов, Шакур. Танышым. Мин аның да татар телендә рэп язып йөргәнен белмәгән идем. Без ничектер шуны Таныш булсагыз да белмәгәнегез инде. Без ничектер шушы теманы күтәреп, икебез дә теге татарча рэп язабыз икәнен аңлап, тиз генә шул менә сәрләүхәсез җырын иҗат иттек. Иҗат итү дә булмады, ул шулай үзеннән килеп чыкты. Менә миндә бар иде, мин ул вакытта Әнвәр Измайлов, Зөлфия Камалова кебек артистларны тыңлап, менә Әнвәр Измайловның бер кичкенә сэмплын алып, шуңардан демка ясадым. Ул демканың сүзләре дә, мелодиясы да юк, ләкин менә шушы гитара партиясе анда нәкъ шул иде. Аннары без таныш аранжировщикка килеп, Амирхан да килде, мин дә килдем. Аңа демканы күрсәттек. Минем иң яраткан җинтыкларымның берсе ул Ренат Харис шигырьләре иде. Мин Ренат Харис җинтыгыннан бер уңышлы гына бер шигырьне таптым. Һәм ул шундук менә шушы мотивка ятты. Аны вокал партиясе дә ятты, минем рэп партиям да ятты. Амирханга сүзләр җитмәде. Ул үзенә үзе сүзләр язды да, ул бер җыр кебек килеп чыкты. Бәлки кайбер кешеләр аның турында белмәгәндер.
Ягъни минем сүзләрем Альбинаның сүзләре Ринат Харисныкі, Шакурның партиясы ул җырда Шакурныкы. Мен аны үзем белгән идем, мин Альбина кем икәнен белмәгән идем. Хәзер син аны әле штаб әйттең, Альбина бит инде ул Назимның хатыны. Әйе, хәзер без аның белән студент чакта Татфакта бер группада укыган идек. Ничек уралып киткән. Димәк, син Назимны Альбина белән таныштыргансың булып чыга идең. Шулай булып чыга. Мин Назим белән бергә мәктәптә укыдым. Менә. Шакур белән син ничек танышкан идең? Шакур элек инде 2005 елга кадәр ул әле рус телендә рэп укып, инде аның яздырылган треклары да бар, ул ниндидер төркемнәр белән рэп тусовкаларда да чыгыш ясаганы бар. Ягъни мин әле иҗат итмәгән шакта ул инде сәхнәдә булган иде. Шуңа күрә аның тәҗрибәсе белән безнең теге энтузиазм кушылгач, үзеннән үзе шундый хитовый җыр килеп чыкты. Гомерлеккә истә кала торган шундый. Хәзер Туфан шушы җырны кулланып, һәм тагы берничә иске җырларыбызны кулланып, хип-хопер куя. Ничек бөтен талашып беткән. Шуннан да миңа тыйыла, Казанда син бер ләгәсең икән нидер дулкынга, сәләтле кешеләр арасына име, һәм буталашып бетәсең. Син башта моның белән танышасың, анысы икенче кеше белән танышасың, анасын синең булган ниндидер җырларыңны, әсәрләреңне икенче кеше тотып ала, и ул шулай тормыш итә. Яңа кешеләр керә аламы менә бу сәләтле кешеләр арасына? Сез аларны ничек кабул итәсез? Керә аладыр. Бездә кайчандыр теге беркем булмаган, беркем булмыйча йөрдек тә ничектер килеп эләктек. Миңа калса, гомумән ниндидер көчле институтлар эчендә ул үзеннән килеп чыга, Вузларның институциялар. Мәсәлән, сәләт эчендә ул үзеннән үзе килеп чыганда гел яңа кешеләр килә, һәм шул кешеләр чыгып, аннары аларны әллә кая күрәсең. Берсе телевидениедә эшли, икенчесе нәрсәдер җитештерә, өченчесе анда депутат. Шундый ук институция безнең өчен Татфакт шундый институция иде. Аннары Камал театрында шундый ук көчле институция дип әйтеп була. Чөнки минем продакшн ягыннан икенче адымым нәкъ Камал театрында килеп чыкты. Үсешем. Чөнки башта ниндидер форумда, мин хәтерләмим, әллә шул ук Юлдаш форумындамы, әллә шул Барс медиа форумындамы. Мин Кыш бабай исемле бер ниндидер егет белән таныштым да, ул бердән бер безнең җырларны теге аңлаган һәм мактаган кеше булды. Мин аңа әйтәм, менә шундый идеялар бар, нәрсәдер. Ул әйтә, әйдә кил эшкә теге безнең цехны күрсәтәм ди. Мин сорыйм, кая килим? Камал театрына килде. Мин килсәм, анда кичкенә Голливуд дип, минем өчен кичкенә Голливуд кебек булды. Анда ул вакытта Мубай цех мөдире иде, аларның начальнигы. Студияда яшь талантлы тавыш режиссеры Адель Ризаев эшләде. Аннары Адель Ризаев инде Мубайның төркемендә дә уйнап китте. Ул Адель гомумән Мубайны ничектер сәхнәгә чыгаручылардан булды дип әйтергә була, чөнки Мубайның беренче концертында Мубай гитарада уйнады, җырлады, а Адель клавишаларда, ялгышмасам, перкуссия тавышларын уйнап катнашты. Һәм миңа калса, Адель Мубайга ярдәм итмәсә, бәлки бу беренче концерт бәлки булмастыр да иде. Мубай чыннан да ул бит шундый кеше, шуңа тыйнак, аңа кемдер этәргеч булырга тиеш, кемдер этеп торырга тиеш, әйдә чык дип. Аннары менә мин шушы егетләр янына килдем. Беренчедән алар искиткеч, катлаулы һәм теге техникада эшли иде. Мин гомердә андый техника күргәнем юк. Дәүләт сатып алган да инде биргән Камал театрына һәм егетләрнең уңга эләккән булса. Ул заманда ничектер ул заман как раз менә техник яктан ничектер яңартылу заманы булгандыр. Әйе, замана таләпләренә туры килә торган. Сонда компьютерлар, пультлар, камералар, шулар тирәсендә кайнап йөргән кешеләр белән танышкач, мин үзем өчен теге монтаж серләрен аша башладым. Менә Рөстәм Кыш бабай мине монтажларга өйрәткән кеше.
Адель Ризаев миңа Pro Tools һәм Macintosh Mac компьютерларын ачкан һәм гомумән профессиональ аудио профессиональ шын мәгънәсендә теге бөтен дөньяда кулланыла торган аудио технологияны ачып күрсәтте. Иттифакның беренче альбомы да теге 99%-ка шушы студияда яздырылды һәм эшкәртелде, ягъни сведениясе көйләүләре шунда эшләнде. Менә Адель Ризаев нәтиҗәдә безнең беренче альбомны көйләүче кеше булды. Һәм аның ярдәме белән без хәтта ниндидер иҗади сорауларны да шиша идек. Ягъни без аңа киләбез. Минем бар өйдә ясалган музыкаль теге демка, минем бар текст, Назимның бар тексты. Без аңа киләбез дә күрсәтәбез. Менә шундый җыр бар. Әйдә яздырабыз сиңа ошыймы? Ул бик, тәнкыйтьләргә һәм киңәш бирергә бик ярата торган кеше. Ул чыннан да текстны укып, безне тыңлап, музыканы тыңлап, безгә киңәшләр биреп, кай вакытта хәтта ниндидер җырга ниндидер үзгәрешләр дә керткән заманнары булды. Һәм шул вакытта минем башыма сеңгән белемнәр бөтен менә шул продакшн эшенең нигезе булып ятты. Димәк, син үз вакытында үз урынына эләккәнсең дә, бөтен кирәкле булган һөнәрләрне өйрәнеп, хәзерге вакытта син аннан этәргеч булган инде. Син аны барысында кулланасың. Менә мин һәрбер эләккән институциядан үземә ниндидер файда алып чыктым. Кайдадыр танышлар, кайдадыр ниндидер атмосфера, дәрт, яңа аудитория, кайдадыр профессиональ белемнәр һәм гомумән профессияның беренче үрнәкләре әйтергә була. Татфакта син КГУда укыдыңмы? 11-нче катта. Нченче елны? 2004-2009. Миннән соң. Шуңа күрә без очрашмабыз. Аңлашылды. Ул вакытта татфак бар. Син яраткан кем ни дәрестә яратканың хәтерисеңме? Анда Әлфия апаймы? Кем анда тагын? Калган име Әлфия апа бар име анда? Бар. Тахир абый инде. Абый апа дип сөйләшәбез. Тахир абый мине допсессияга калдырган. Ләкин аннары институтны бетергәч, университетны бетергәч, без инде берәр кайда очрашсак, ул мине шундук танып, һәр вакытта кул кысып, хәлләрне сораштырып дияйдек. Миңа калса, иң зур фән ягыннан, миңа иң зур йогынты ясаган кешеләрнең берсе ул Хатип Миңнегулов. Ул хәзер дә лекциялар белән йөри, китапларын тәкъдим итеп, китапханәгә алып килеп йөри. Без әле Рәдиф белән Хельсинкига документаль фильм төшерергә барганда, визовый центр булганмы ул, кайдыр булганмы? Шунда да аны очраттык. Сорыйбыз, сез кая барасызмы? Кайтасызмы? Улай да менә Хельсинкига чакырдылар. Тагын ниндидер очрашу, ниндидер фәнни эшләр буенча. Шуңа күрә теге галим буларак иң теге безнең өчен үрнәк булган кешеләрдән Хатип абыйны әйтә алам. Мин Хатип абыйны әйткәндә искә төшерәм берәйберне, мин яратам кирергә китап кибетләренә һәм анда эзләргә татар телендәге китапларны. Бездә бар бер әзил Казанда. Кичкенә кичтә куялар анда татарская литература дип. Һәм карыйм инде әтинең китабын эзлим гел, бу минем хобби. Һәм Хатип абыйның кичкенә генә брошюркасын таптым. Хатип абыйның. Бәясен карасам 800 сум брошюрка. Хатип абый үзенә акча куя белә. Тик бәя бирә. Бәлки үзе куймагандыр, бәлки кибет куйгандыр. Димәк, кибет анышлай бәя. Бу аны кем алсын? Бу бит чыннан да трактат, ниндидер галими эш име. Мәйтәм, буны ич кеше аладыр инде. Bütün 10 milyon tutardan kim kızıksın alam iken bunday kitaptan da bu bestseller bula almay. O için da nedir traktat, manifest, nedir işinde galim işi. 800 сумга мәшул шаккаттырган. Тахир абый белән мин хәтердим. Айсу ында укыткан инде ул Айсу 1 яшь елга олырак журфакны укый безнең бер укытучылар. Һәм Айсу гел 5кә бирә. Айсу инде безнең акыллы кызыбыз. Мин килдем дә инде бу мине фамилиядан танып бит инде. Килде инде Леронова җавап бирде. Мин җавап бирәм. Ул менә нидер сораулар өстәмә бирә. Абый яратадыр шуны сорау бирергә. Мондый герой, мондый биттә нинди китап укый, китапның тышлыгының төсе дип сорарга яратадыр ул.
Син гомердә дә шулай китапны укып бисем битен шулай истә калдырып. Мин бүтән әсәрләрне күп очракта я кемдер сөйләгән миңа, я мин кыска вариантларын укыган инде. Һәм бу алды да мин зачетны япты да куйды да биргән сорау саен батасың Леронова ди. Сине чыгарып булмады дип кайтарды миңа зачетканы. Мен шап киттем, әйтәм кызларга, бирдеме дип не сдала, әйтәм, пересдача дип шап киттем. Игә кайттым, ачсам, иште куйган икән. Минем бер шундый хәл булган, ләкин синекеннән кызыграктыр дип уйлыйм. Безнең фольклор буенча имтихан. Бакиров идеме сездә? Бик катгый укытучы, бик принципиаль. Тахир абыдан да что ли? Тахир абыдан да принципиальрәк. Ул 80 кешелек потоковый лекцияда кем булган, кем булмаган истә тота һәм имтиханда сиңа әйтә ала торган кеше. Һәм безнең имтихан көне килеп җитә, без басып торабыз ишек алдында. Ул да килеп басты да ишек ябык, ишеге ябык. Бу безнең 11нче кат түгел, башка бинада физфакта иде. Мин лицейда укыганда, нәкъ физфакта укыганым. 10нчы, 11нче сыйныфларна. Мин физфакны беләм, инде кайда нәрсә урнашкан, кайда ашкычлары, кайда вахтерлары. Ул мине, ул сыры кем ашкыш алып килә? Мин әйтәм, мин һәр ашкышны алып киләм. Тиз генә төштем дә, меннем дә, ачтым да киттем. Но билетлары уңышсыз эләкте. Мин анда билетта 2 сорау инде. Берсенә икесенә җавап бирсәң 5ле, икенчесенә тулы җавап бирмәсәң 4ле, берсенә җавап бирсәң 3ле. Бер сорауга да җүнләп җавап бирмәсәң инде 2ле передачага киләсең. Мин бер сорауга җавап бирдем, икенчесенә җавабым ошамады. Димәк, дөрес булмаган. Ул инде сулап алды да, бәлки минем лекцияга йөргәнемне истә тотыпмы, бәлки ачкычны истә тотып, үзе 5ле куйды. Зачеткамны бергәндә, килеп чыкмады инде, пересдачага киләсең инде дип кайтарып җибәрде. Кызлар инде калган, без бит инде группада мин бердән-бер егет калган. Татфак бит инде, татфак. Кызлар да җавап бергә калды. Мин тордым, зачеткамны алдым, чыктым. Коридорда карасам, 5ле куйган. Ярар, мин беркемгә дә әйтмәдем, чөнки барсы да күрде бит. Минем җүнле җавап бирмәгәнемне барсы да белә, ләкин үзем өчен шундый бер бүләк булды. Бу чын күңелдә әйткәндә, бу сексизмның икенче ягы татфакта гел егетләргә 1 балга өстәп куялар. Гел егетләр, чөнки алар барсын инде, укысын инде дип мин шулай сизәдерим. Чөнки безнең егетләр йөрмәде бөтенләй диярлек, килеп утыралар, җавап бирә алмыйлар, эчтә тотып чыгып китәләр. Юк, безнең бик күп егетләр, менә әйтәм, безнең 1нче курста 6 егет булдымы? 5нче курста мин бер үзем калдым. Менә 5 егет шулай йөрмичә төшеп калдылар. Шулай ук бер имтиханны бирә алмыйча кала, икенче имтиханны бирә алмыйча кала. Аннары икенче елга гомумән параларга йөрми, каядыр югалып китә дә, гомумән аның турында беркем дә искә төшерми. Син ничек татфакны сайладың соң? Нигә син кирдең татфакка бөтенләй? Чөнки минем математикадан, математикага әллә ни кызыксынуым булмады, физикага кызыксынуым булмады. Миңа рус әдәбияты бик нык ошыйды, чөнки безнең лицейда рус әдәбиятын укытучы апа, ул бик үз фәнен бик нык яратып укыта иде. Ул беренчедән урысча да идеально сөйли иде. Һәм дәрес биткәч, ул шундый ук идеаль чиста татар телендә башка укытучылар белән дә сөйләшә ала иде. Һәм менә шул филологиягә беренче мәхәббәт, менә шул рус әдәбияты дәресләрендә, рус теле дәресләрендә менә нәкъ укытучыга булган ихтирам хисеннән тугандыр ул. Аннары инде безнең класс җитәкчебез бик профессиональ, бик укымышлы, шуңа тәҗрибәле укытучы булганга, безне дөрес итеп татфакка барырга өндәде. Безгә чыннан да тиешле кирәкле сүзләр. Безгә шундый кирәк, дөрес сүзләр тапты. Мәсәлән, менә беренчедән татфакта инглиз теле, татар һәм инглиз теле юнәлеше ачылды. Син шунда укыдыңмы? Мин шуңа кызыгып, документларны шунда бирдем. Чөнки телгә
сәләтле булган кешеләрнең аларга теге кайсы телне өйрәнергә мөһим түгел. Син татар телендә өйрәнәсең, рус телендә өйрәнәсең, параллельно инглиз телендә өйрәнәсең. Чөнки алар барысы да кирәк, принципы бер үк. Синең бар теге грамматика, пунктуация, аннары катлаулырак, методикалары аларның бик охшаш. Шулай итеп, мин менә күбрәк телләр белермен дип. Ну, рус телен без булай да лицейда бик яхшы укыдык. Рус әдәбияты буенча да безгә бик төпле белем бирделәр. Бездә гарәп теле дә кергән, менә лицейда укыганда мин хәтта гарәпчә укый алайдым. Татфакта баранда теге иске татар телендә без өйрәнгән идек. Хәтта иске татар телен түгел, менә шөпшен гарәпчә укытканнар безне шөпшен гарәп телен. Аннары инде ул әлбәттә практика булмагач онытылды. Ләкин бер-ике көн кабатласаң, миңа калса мин аны да искә төшермен дип уйлыйм. Һәм шулай минем калды инде. Мин татар телен бик яхшы белми идем. Чөнки безнең лицейда әлбәттә күбрәк, ул рус лицей булганга күрә, әлбәттә күбрәк русча сөйләшә торган кешеләр арасында үстем. 2 ел буена шулай шундый мөхиттә үскәч, татфакка әзерләнер өчен мин ярты ел репетитор белән шөгыльләндем һәм инглиз теленнән һәм татар теленнән репетиторлар шуннан да ярты ел эчендә мине имтихан бирергә әзерләде һәм мин үзем дә ул юнәлештә үскәнемне сиздем. Ә инде татфакка кергәч, имтиханнарны биргәч, мин әле 1 ел буена хәтта 5-легә биреп стипендия алып йөрдем, шушы белемнәрне кулланып. Җитте ул сиңа. Ярты ел эчендә туплаган. Димәк, син теге инглиз факультетына кергәнсең булып чыгамы инде? Татар һәм инглиз бүлегенә ул шундый эксперименталь юнәлеш ачылган, яңа юнәлеш. Ягъни тәрҗемә юнәлеше бар иде, әдәбият белгечләре юнәлеше бар иде, тарихчылар юнәлеше бар иде, татар теле һәм тарихны. Мин шунда кергәгә тырышкан идем, тарихка кирә алмадым мин. Ну, тарихта укыган егетләр бик башлы егетләр иде. Мин анда кирә алмасым. Һәм менә безнең татар һәм инглиз юнәлешендә татар телен иң начар белгән студентлар, ләкин шул ук вакытта инглиз телен яхшы белгән студентлар тупланган иде. Менә безнең потокта бар янда кызлар, мен оптырыйдым, чисен татфакка кергәнсез, татар телен белмиләр бөтенләй диярлек. Престиж булган. Юк, беләләр инде, алар бит беләләр. Тапшырып керделәр. Ну, бары бер шулай рәхәтләнеп сөйләшә торган кызлар түгел янда. Алар кирәк булганда гына сөйләшә торган кешеләр. Экзамен вакытында. Көне буена көнезен рәхәтләнеп сөйләшә торган кешеләр әзия. Хәтерисеңме син нинди сораулар эләкте сиңа татфакка кергәндә? Бөтенләй хәтерләмим, чөнки стресс булгангамы, әллә моннан соң имтиханнар күп булганга андай берләр истә калмый. Мин хәтерим, янда укып килергә кирәк инде, ниндидер әдәбиятны, бик күп әдәбиятны инде укып килергә кирәк анда керер өчен. Димәк, син бит татфакта укыган кеше буларак, син әдәбиятны укыгансың. Укыганмын, ләкин мин аны теге спортсмен кебек укыдым. Ягъни көн сайын, атна сайын тренировкаларга йөри торган спортсмен кебек укыдым да, әдәбиятны бит үзең теләп, буш вакыт булганда ниндидер ошаган китапларны гына укып, китапларны укыган очракта гына ул истә кала. Димәк, син бөтенләй хәтерләмисең? Юк, мин хәтерлим. Нәрсә? Ләкин нинди әсәр сиңа истә калды? Бәлки сиңа теләмичә син аны кулыңа алгансыңдыр, анасын укып бетергәчтен, ярар, мин моны укыдым дигән китабың бармы? Менә без чыннан да яратып укыган әсәрләрдән мин әйтерим Әмирхан Еники кем җырлады. Гомумән Еники җиңел укыла. Ул шактый, теге безнең заманча тел белән язганга күрәдер. Ниндидер, күп кешегә аңлаешлы темаларга язганга күрәдер. Мин Еникине бәсенчә хәтерлим. Ул бит сугыш турында яза, сугыш чоры турында яза күп очракта. Шулай дип хәтердә калган. Һәм анда сугышның бер теге тасвирламасы да юк. Күп очракта ул анда авылдагы вакытны, ананың тормышын күрсәтә. Син аңлыйсың, контекстта каядыр тегендә сугыш бара. Ләкин темалары гомум кешелек. Ягъни син аны француз теленә, француз теле булмасын, казак теленә тәрҗемә итсәң, казак кешесе дә аны аңлаячак. Һәм икенче,
истә калган әйбер, ул бөтенләй капма-каршы, ул итил суга катырыр. Мин аны үзем теләп укыдым, чөнки ул минем өчен шундый челлендж иде. Ягъни ул шундый катлаулы тел белән язылган, ләкин син аны, беренчедән күнегәсең, аннары күнеккәч, инде андагы контекст сиңа кызык булып китә. Һәм мин аны беләсең нәрсә белән чагыштырыйм? Инглиз телендә Толкинны яратучылар белән. Фэнтези варианты. Фэнтези, икенчедән тарих шундый булса, шәп булыр иде дигән фикердә каласың. Ансы бар. Һәм инде 20нчы гасыр ахырына килгәндә, ялгышмасам, инде 4нче курста әдәбият ничектер җиңелрәк бирелә, чөнки ул инде заманча әдәбият, заманча тел белән язылган. Хәтта хәзерге вакытта, теге вакытта актуаль әйберләр турында язылган, ул алыплар илендә, мәсәлән. Аны инде менә 20 ел элек, ялгышмасам, язылган әсәр булуына карамастан, мин аны менә хәзерге заман әсәре кебек укыдым, һәм ул менә буш вакытта укырлык әсәр булып миңа истә калды. Мин бөтенләй хәтерләйм нәрсә турында булганын, язып куярмын куядыр, чыннан да укырга дип. Кайнатма. Ана кара, син укып бетердең диме, һәм сез очраштыгыз Назимнар белән, Шакурлар белән, анасын син китәсең продюсированиягә, һәм хәзерге вакытта син Татарстанда, Казанда беренче кеше, менә кем сәләтлек егет кызларны чыгара аренага. Юк, инде мин беренче түгел. Кем? Барс медиа дисеңме? Юк, мин без бит аерым бер юнәлеш белән шөгыльләнәбез, ул музыка. Инди дип аталган. Бигрәк тә бәйсез альтернатив музыка. Мәсәлән, классик музыкада үсәргә теләгән кешеләргә мин нәрсәдер кешеләргә мин әллә ни булыша алмыйм, чөнки аларга үз институциялары аша узарга кирәк. Нигә син бу вариантны тосаладан, чөнки сиңа үзеңә якынракмы андый музыка? Мин үзем кайчандыр аның аша үткәнгә күрә, аның төп проблемалары барсы өчен дә уртак. Беренчедән, син моның белән хобби кебек шөгыльләнгән булсаң, син аның белән үзлектән шөгыльләнәсең, үзең өйрәнәсең, сиңа өйрәнер өчен ниндидер дуслар кирәк, остазлар кирәк. Мәсәлән, мин өйрәнгән вакытта, анда хәтта YouTube'та да бернинди дә туториаллар, ягъни дәресләр булмаган. Мин bir кнопкага басып, икенче кнопкага басып, аннары көн сайын, мәсәлән, бершәр сәгать утырасың, ләкин син көн сайын утырсаң, тора бара сине 10,000 сәгать җыела. 10,000 сәгать утырганнан соң син инде ул әйберне яхшы эшли аласың дигән сүз, чөнки ул ниндидер шул стандарт кебек, ул бөтен җирдә дә эшли. Менә мин 10,000 сәгать шул программага басып утыргач, нәтиҗәдә нәрсәдер эшләргә өйрәндем. Әгәр дә мин хәзерге заманда кебек, менә син YouTube'ны ачасың, анда теләсә нинди программа буенча дәресләр бар. Рус телендә, инглиз телендә. 2023 версиясе, 2022 версиясе өчен аерым бар. Һәм мин шулай Photoshop'ны өйрәнәм хәзер. Шуңа күрә дә әйтәм бит, YouTube'ны япмаячаклар, яба алмаячаклар. Алар ничаклы шоу эшләсәләр дә ВКонтактеда, ничаклы бер эшләсәләр дә, хәзер бик күп шоуларны ВКонтакте өчен генә эшлиләр. Ләкин менә мондый YouTube'та булган китапханә түгел, библиотека китапханә булмый. База инде, база. База була алмый, юк. Анда YouTube'та суны ничек эшергә дигән видеолар да бар. Шундый әйбер, тәрәзәне ничек клейларга, Photoshop'ның дәресләре, трисинкен авыр тел белән аңлатылган Photoshop дәресләре бар. Бар икән шундый җиңел инглиз телендә, хинди телендә, теләсәң телдә бар, ул кытышкыч яхшы база. Шуңа күрә менә бу база булмыйча ВКонтактеда YouTube'ны ябып булмый дигән фикердәм. Кешеләр бит анда үзләре йөкли. Димәк, мәсәлән, мин бик яратам үзем кыймак пешерергә. Ләкин мин кыймак рецептын башында тота алмыйм, чөнки ул миңа кирәк түгел, көн сайын кирәк түгел. Мәсәлән, бәйрәм көнне мин торып үзем кыймак пешерә алам. Ләкин аны искә төшерү өчен мин YouTube'та җыям да аның рецептын табам. Һәм ул рецептны гадәттә шундый гади кеше төшереп яздырып салган. Хәтта аның төшергән видеосы да ниндидер телефон булырга мөмкин. Тавышы профессиональ рәвештә яздырылмаган, шундый телефон тавышы белән генә яздырып, ләкин ул башка кешеләргә аңлашлы иттереп яздырып калдырган да,
һәм аны миллионлаган кеше шул видеоны карый. Аны Кире заказ буенча аны кайтып. заказ буенча эшләп булмый. Аны бар тик менә күңелең тартып, син чыннан да үзең аша үткәргән белемне кеше белән бүлешә аласың һәм шушы платформада мондый видеолар шактый күп һәм алар безгә көндәлек тормышта булыша. 14 кыздырдым соң, пешердем соң кыймак. 14-те юк пешермәдем. Минем Анды бәйрәмдә дә эшләмисеңме? Сюрприз итеп. Юк, ул әле бәйрәм булугына җитми. Анда вакыт буш вакыт булырга кирәк. Син тыгыз булды. Безнең гомумән соң вакытта юк, чөнки мин кызны садикка илтәм. Садикка җыелыр өчен син мәсәлән 7дә торсаң, 9да гына чыгып китәсең. Чөнки башта би ашатасың. Аннары би киндерәсең. Антыда җитми, аннары җылы киндерәсең. Кыш көне тагында авыррак бит, ул миңа хәтерлим. Утырасың, син әни яти уята, син кроватьта утырасың, анасы кемдер сине киендерә башлый, йоклаган килеш. Син йоклап киткәнсең инде. Менә андый әйберләрне хәтерлим. Чыннан да авыр. Син миңа җибәрдең үзеңнең плейлистыңны, Yummy Music label'ның плейлистын. Мин аны аскага төштем. Анда кемнәр генә юк, башта име. 600 җыр. Һәм каралы, кем беренче булды соң? Менә кем син беренче итеп алып, менә әйдә мин сиңа булышыйм, әйдә син белән музыка ясыйк та, и ул шуннан лейблга әйләнә башлаган моментта. Хәтерлисеңме? Без башлаганда без алай кемгәдер булышу күзлегеннән эшләмәдек. Без беренче чиратта үзебез өчен студия төздек. Чөнки студияны төзегән егетләр барсы да иҗатка катнашы булган кешеләр иде. Анда безнең түбәне трубада уйнаучы егет ясарга булышты. Аннары басист Илнар гомумән стеналарны ясарга, башка әйберләрне, чүпләрне ташларга булышты. 12нче елда әле студент булган Илнас Хайбуллин, ул гомумән үзе артист булмаса да, ул театраль училищеда укыган кеше буларак, ул инде шул вакытта белгәндер үзенең теге берникадәр дәрәҗәдә шулай продюсер булачагын. Шулай ук безгә булышып, күпмедер проектларны оештырырга булышты. Ягъни ул үзе түгел, менә ул тәкъдим иткән егет кызларны чакырып, нәрсәдер эшләргә булышты. Һәм студия әле төзелә башламаганда ук безнең Yummy Music Bandның демо-версиясы яшәгән иде. Ягъни Илнар инде шул вакытта бер төркем җыеп, инде бер җыр яздырырга өлгергән иде. Хәтта яздырырга да түгел, инде бер-ике чыгыш ясарга да өлгергән иде. Ул төркемнең беренче солисткасы Гүзәл Минакова. Һәм ул төркемнең исеме Function Unlimited, һәм без шушы төркемнең җырына хәтта клип та төшерергә өлгердек. Һәм ул клип YouTube'да эленеп тора. Аны карый аласыз. Без гомумән берни дә эшли белмәгән кешеләр җыелышып, ничектер шушы инструментларны яздырып, беренче көннән үк Юра Федоров теге тавыш көйләргә булышты. Аннары клип төшерә белмәгән. Хронология өчен ниченче еллар бу? Ниченче? Белмим, шул 12. Ул башланды, ул ялгышмасам ул 2011дә башлангандыр. Ләкин 2012нче елда без студияны төзеп бетердек. Студияны без ялгышмасам бер ярты еллап төзегәнбездер. Шуңа күрә 2011нче елның җәендә бәлки инде ул аның беренче адымнары булгандыр. Димәк, шуңа күрә без үзебез өчен төздек аны. Беренче группа булып чыга, беренче җырларыгыз ул Yummy Music Bandның менә беренче теге ул гомумән башка төркем иде. Атамасы да, кешеләре дә башка иде. Илнардан кала. Солисткасы, ләкин Илнар бар. Илнар бар һәм Федоров булган инде. Федоров инде җыр әзер булгач безгә аны эшкәртеп бетергә булышты. Ләкин җырны иҗат иткәндә Федоров юк әле. Но без студияны махсус шуның өчен төзедек. Мәсәлән, без берни дә үз кулыбыздан килеп чыкмаган әйберләрне студия төзеп, студияга профессионалларны шул сәттән Юраны да чакырып, шушы әйберләрнең музыканың сыйфатын арттырырга, яңа музыкантлар эзләргә, яңа солистлар эзләргә, яңа проектлар тудырырга,
тудырабыз дигән фикер белән төзедек. Аннары инде тора бара студия тирәсендә эшли торган теге аранжировщиклар, музыкантлар, продюсерлар саны күбәеп киткәч, инде чыннан да кемгәдер нәрсәдер эшли алабыз дип үз хезмәтебезне тәкъдим итә башладык. Ләкин беренче 2 ел менә үзебезнең иҗат белән шөгыльләндек. Иттифак булып чыган. Юк, һәрбер кешенең үз проекты бар. Илнарның тере музыкаль проекты бар. Иттифак альбомы һәм үземнең сольный альбомым бар. Һәм без әле Амирхан, теге Шакур һәм Кейру белән дә яздыра башлаган җырлар шактый җыелган. Менә мин шушы рэперлар белән мәш килеп йөрдем инде. Андар Илдар Кәримнең үз проекты бар. Ул шул проекты белән мәш килеп йөрде. Ләкин ул иң кызык шаклар, чөнки син менә 1 ел эчендә оешмаган, пешмәгән әйбердән ниндидер продукт ясарга өйрәнәсең һәм һәрбер этабында сиңа яңа кеше булыша, син аның белән дуслашасың. Аннары профессионал белән эшләүнең иң кызык тәмле әйбере шунда, син аңа материалны тапшырганда ул синдә бер хис уята, материалны кире биргәндә ул синдә инде бөтенләй башка хис уята. Шулай да була аламы диде. Шулай да була алам. Бу чыннан да безнең продуктмы дип шаккатып тыңлап торасың. Сокландырасыз, чыннан да менә шул еллардан бирле әле дә дус, име? Әле дә проектлар эшлисез. Димәк, бу идея әле үзен югалтмаган. Син бөтенләй кешеләр белән талаша беләсеңме? Беләм. Юк, мин талашмыйм, мин Аралашмый башлыйм дигән. Мин кешегә үпкәләсәм, аны игнорировать итә башлыйм. Һәм кайбер кешеләр өчен ул талашудан да яманрак. Чөнки пассивная агрессия наше всё. Юк, мәсәлән, кайбер кеше өчен игътибар иң мөһиме, мәсәлән, аны кайдыр чакырып турулары. Энергия бирә кирәк. Я позитив, я агрессив. Син агрессивный энергия җибәрәсеңме, талашасың, ул начар дип сөйләп йөрисеңме, кеше чигенә шуңа да. Бөтенләй кисеп атсаң, кешегә авыр. Минем позитив энергия да инде негатив энергияны тарата башласаң, бу бернигә дә хәлең калмый. Мин хәтта көн дәвамында бик шинкләнгән кеше саны белән аралаша алам. Мәсәлән, мин санап караганым юк, ләкин нишәнчедер теге совещаниедан соң, мәсәлән, көненә 2 зур совещание узды да, икенче совещаниедан соң синең бөтенләй беркем белән дә сөйләшергә хәлең калмый. Ягъни җыр яздырганда да шулай ук. Син мәсәлән көненә теге бөтен көчеңне җыеп бер яхшы җыр яздырасың икән, син шушы җырдан соң башка катлаулы әйбергә керешә алмыйсың. Җыен юк бар белән генә шөгыльләнә аласың. Чөнки синең бөтен энергияң шушы җырны яздыруга, аралашуга, башка кешегә үз энергияны бирүгә китә. Әйтеп куйын бер-ике фамилия, кызыгыч инде, бәлки беләмдер мин аларны. Чыгып калган кешеләрне. Кызыгыч. Менә без Илдар Кәрим белән аралашмыйбыз, мәсәлән. Нурбәк аралаша. Монда ниндидер кагыйдәләр юк. Ул син аны бәлки белмисеңдер гомумән, чөнки без аралашкан вакытта син мине белми идең. Мин сине белми идем. Шуңа син шул фазага бәлки эләкмәгәнсеңдер. Чыннан да син бит инде олы кеше дип, олы дип карт дип әйтәсең инде, син бит инде. Карт инде без. Без уже теге бар бит официаль рәсми рәвештә яшьләр уздыгыймы без аны. Яшьләр саны 35 ел. Грантларга бирә алмыйбыз хәзер име, төшеп калабыз без. Берничә ипотека ала алмыйбыз. Нәрсә булды бу? Вакыт узае. Син әйтә алмыйсың бит инде Нурбәккә. Аның белән аралашма, мин аралашмыйм бит аның белән. Син дә аралашма әйтә алмыйсың син аңа. Нурбәккә. Юк, мин бер кешегә дә шулай әйтмим. Мин һәр кешенең үз экосистемасы, мәсәлән, һәм кайбер җирдә кисешә ала, кайбер җирдә бөтенләй кисешмәскә дә мөмкин. Юк, менә кызларда безнең шулай бар. Мәсәлән, кызлар әйтәләр, менә мин аның белән дус түгел, син дә аның белән аралашма дисә, кыз кеше
ризалашырга мөмкин һәм күп очракта шулай әйтәләр кызлар. Менә мин аңа үпкәләдем, әйдә син дә аның белән бөтен аралашма инде. Һәм менә ул женская солидарность дип атала ул. Һәм мәсәлән минем апамны үпкәләтсәләр, әтине үпкәләтсәләр, бу моменталь рәвештә мин ул кешегә блок куям, хәтта ул миңа начарлык эшләмәсә дә. Чөнки минем өчен бу минем кандашларым, минем каным һәм ул кешеләрне мин кисәм. Нәрсәдә син әйткәнчә, мин бернидә дә үчтеп йөрмим. Аралашмыйм. Юк, ул кеше бөтен минем дөньяда юк дигән сүзне аңлата. Шундый форматта. Ләкин хатын-кызларның негатив энергия белән бүлешергә вакытлары күбрәк тоела. Чөнки егетләр барыбер алар теге эшкә бирелеп эшләсәләр, аларның андай әйберләргә вакытлары калмый, син хәтта белмисең, гомумән энергиясе эштә үк бетә. Ягъни алар эштән кайтканда Мин беләм синең фикереңне. Мин аңладым синең фикереңне. Мин аңгел сокланам иратларга, шуңа каратып. Мин әйтәм бит, кирип китә әти мәсәлән, язырга. Һәм әни кирмичә, ашамадан син бүген көне буе дибиме? Әти ашарга кирәге йемени дип аптырырга мөмкин. Элек хәзер диабет әлбәттә аңа хала итү ярамый, ул үзе истәтте ашарга кирәк икән. Аннан соң кайбер егетләр рәсем ясагандамы, компьютер уйнагандамы, алар менә шулай бирелеп китәләр ки, аларның менә дөнья юкка чыга. Хатын-кызларны андыйларны мин бармак белән санап чыга алмыйм. Андый кызлар юк. Безнең барыбер без бүленәбез, без ничектер төрле якка безнең китә фокусыбыз кызларның күп очракта иратлар, да Винчилар күреп индеме? Белән дә тагын Сальвадор Дали, алар бит туктаусыз менә чыкмыйчы мастерскаларында ясаганнар. Бу шуннан да егетләрдә бар. Син шуны дә килгәнме? Шундый бирелеп эшләү дигәнне. һәм гомумән ир кешенең аралашуы һәм теге аралашу экосистемасы күбрәк эшкә бәйледер. Әгәр дә кемдер сиңа эштә этлек эшләсә, син чыннан да аңа теге үпкәли аласың, аның белән сөйләшми башлый аласың. Әгәр дә сез эштә берничек тә бер-берегез белән теге элемдәгә кирмәсәгез, ул гомумән тормыштагы ниндидер кеше булса, я синең иске классташың, я күршең, я башка кешең, сезгә теге үпкәләшергә, талашырга да әллә ни сәбәбе дә юк кебек, чөнки нәрсәгә талаша аласың? Синең машинаңны кемдер парковкада япкан икән, күпчә генә тибәсең дә чакырасың. Ул китә дә, син аның турында онытасың. Хатын-кызлар бүтән кеше сөйләп йөришек. Әгәр дә сиңа чыннан да теге эшеңдә берәр этлек эшләсә, син аны инде чыннан да озакка үпкәли аласың. Чөнки менә минем шәхсән эшкә бирә торган энергия һәм эштән ала торган энергия күләме көндәлек тормыштан шактый күбрәк. Мин мәсәлән кибеттә барганда минем вообще исем китми. Хатын-кызлар өчен кибеткә бару ул ниндидер бер ритуал, ул терапия кебек. Мин кибеткә барам, кибеткә барырга кирәк булганда чакта менә синең исемлеге бар, нәрсә алырга теге терка аласың, күлмәк, носки, менә шушы җыелгач. Син хәзер теге күпчелек хатын-кызлар турында әйтәсең. Мәсәлән, мин дә шопингны яратмыйм. Мәсәлән, минем теге джинсы җыртылгачтан гына, джинс алырга кирәк, тик кенә джинсы алырга гына керәм мин. Һәм беренче үк кибеттә мин джинсы тотып алмасам, димәк, миңа джинсы нахрен не нужны. Димәк, миңа джинс кирәк түгел дим дә, мин борылам да китәм. Миңа да көч бирми шопинг. Димәк, син кибетләр белән мөнәсәбәтең шулай. Бәлки башка юнәлештә син фанатиктыр, бәлки, кем белә. Ашарга пешергәндә бәлки. Вот, менә шулай. Шулай булырга мөмкин. Безнең яңа сәхифә, яңа түгел ул. Юрау сәхифәсе яңартылды. Һәм аның яңалышын кертте безгә кем дип уйлыйсыз? Ильяс Гафаров. Безнең схемасын сөйләп китәм инде тамашачыларга, тыңлаучыларга. Без хәзер син сорау бирәсең. Сиңа кызык булган сорауны. Мин сиңа 5 җыр бирәм. Син аны сойлап аласың. Бу 5 җырда Ями Music лейблыннан, әлбәттә. Һәм син сойлаганнан соң миңа әйтәчәксең минутың һәм секундың бу җырның мин аны куям. Һәм бу сорауның җавабы шул сүзләрдән башланачак. Сорауың бармы синдә? 2024 елда модада, трендта нәрсә булачак? Музыкадамы или? Юк, гомумән, белмим нәрсә әйтерләр, бәлки ул музыкага карар, бәлки
башка юнәлешкә карар. Трендны сайлыйбыз. Гомумән нәрсә модада булачак 24 быел? елның тренды. Bir җырны сайлап аласың берне генә. Нәрсә ул мәхәббәт? Усалныкка. Барыбер тире иттифак белән Шакур, Элинаның Хис дигән җыры, безнең йөрәк Артик белән Зуля. Име? Уртик. Уртик. Әйе. Артик түгел, Уртик. Уртик. Җакылтак Уртик дип әйтмичә чакырганмын сәхнәгә аларны Артик дип. Уртик һәм Илгизнең ярамый җыры. Уртик белән Зуля, алар бит Рәхим Саттар шигыренә иҗат иткәннәр. Безнең йөрәк. Әйе, шигыренә яңа җыр яздырганнар. Шуңа күрә шагыйрьнең нәрсә язганы кызык. Әйдәле. Һәм без хәзер 3:45, 3 минут та 45 секунд бу җырда. 1 минутта 52 секунд. Әйдә. Так. 1 секунд. 1 минутта 52 ме? Яхшы саннар бу. Безгә яшый. Так, әзерме син? Мин әзер. Абынып килгән җир яшьлеге дигән ул ялкынлы безнең саф күңел. Ул безнең йөрәк ярсына гөрләп, ул безнең йөрәк ярсына гөрләп, ул безнең йөрәк Саф күңел һәм йөрәкне тыңлау модада булачак. Әйе, гүрләп. Име? Әйе. Ярсып, йөрәкне тыңлау. Кешеләргә ачык, саф күңел һәм йөрәк модада. Супер. Бу җырны тулысынча тыңлыйсы килә. Шуңа күрә Бүтән музыкаль мәйданчыкларда бар. тыңларга кирәк булачак. Булдымы? Рәхмәт, Рәхмәт. Ильяс. Кайнатма.